Hürmetli radyo dinleyiciler, bugün biz sizin ihtibarga Mikhail Yurievich Lermontov'ның Mıtsiri eserini dinlarga takdim etemiz. Eserini Galesker Kamal ismindagi Tatar Davlat Akademiya teatri artisti Asher Shakir o'qiy. Мыцыри. Күптән түгел моннан элек апа белән сеңел кебек Араку һәм Курабырга пычаклашып аккан җирдә бер монастырь тора иде. Ул урында хәзер инде юлаучыга тавартыннан күрнәтик монастырьдан калган җимерек баганалар, гөмбәзләр һәм манаралар. Аңкып тормый хәзер анда хушис изге савытларда. Яңгырамый инде кичен монахларның безнең өчен җырлап дуга кылганнары. Сөрткәләп тик тузаннарны иске кабер ташларыннан, читтә кеше арасыннан, хәтта үлем тарафыннан омтылган шал арткына җимерекләрне саклап тора. Ул ташларның язулары сөйли данлы узганнарны, бер патшаның сөйли яннан туеп тәмам үз таҗыннан кайсы елны халыкларын Россиягә тапшырганын. Грузиягә шунда инде илаһи бер рәхмәт инде. Чәчәк атту шунда бакчаларның ышыгында. Курыкмый ул дошманнардан. Дус ыштыклар саклый аннан. Бер вакыт рус генералы алып тоткын бер баланы бу җирләрдән узып киткән. Ул Тифлиска бара икән. Озын юлның газаплары авыру иткән ул баланы. 6 яшьләр гына булган. Бу авыру тик кабындырган йөрәгендә ул баланың көчле рухын аталарның. Кыр кәҗәсе кебек өркәп, ничкә камыш шикелле нәкъ булса да ул сарланмаган, ыңгырашып карамаган. Тәкъдим иткән азыкны да кире каккан ымлап кына. Ул тын гына газапланган һәм үлемгә мәгърур барган. Кызганып бер монах шунда алып калып монастырьда давалаган ул баланы. Саклап калган дуслыганы. Юаны шул тапмый бердә, якын килми һич бер кемгә. Бер ялгызы йөргән башта, нидер эзләп көнчыгышка авыр сулап карый булган. Шулай илен ул сагынган. Birazdan ул күнегә төшкән, чит телгә дә йөрәшкән, изге ата шунданы чукындырган, чит дөньяны һәм андагы шаушуларны белми бала үсеп җиткән, монахлыкны теләк иткән. Көтмәгәндә ләкин бердә югалган ул көзге төндә. Ул җирләрдә кара урман таулыкларны каплап торган. Эзләгәннәр аны 3 көн. Табалмаган ләкин һич кем.
4-нче көн ул табылган. Хушсыз хәлдә ята булган бер далада. Шуннан аны алып кайткан берсе тагы. Авыр эштә күп йөргән күк, ачлык яшир кичергән күк, ул кытышкыч төссез булган, ябыккан һәм көчсез булган. Индәшмәгән ул беркемгә, сула барган көннән көнгә, якынлашкан ул үлемгә. Шунда теге монах килгән, ялбарган һәм үгет биргән. Егет аны тыңлап торган горур гына. Ул утырган соңгы көчен шунда җыеп һәм сөйләгән булай диеп. Сөйләсен бар гөнаһын дип килгәнсең син. Күп рәхмәт бик. Бушап китәр бәлки йөрәк, кемгә булса бер сүз сөйләп. Явызлык мин һич кылмадым. Шуңа тыңлау узганнарым файда бирмәс. Йөрәкне соң сөйләп ничек аңлатасың? Мин җирдә аз гомер сүрдем. Тик анда да тоткын булдым. Килсә иде әгәр кулдан, бирер идем борчу тулган бер гомергә, һич шикләнмим, шундый 2 гомерне мин. Тик бер уйга мин баш идем. Бер дәрт белән фақат кидем. Йөрәгемне ул кимерде нәкъ корт кебек һәм кидерде. Хыялларны ул өндәде. Ташлап бер күбу хөҗрәне, китди гүзәл шул дөньяга, көрәшләргә, борчуларга, бөркеттәй хөр кеше анда. Булыт ята кыяларда. Мин ул дәртне кара төндә туендырдым күз яшендә һәм үземнең сагышымда. Хәзер җир һәм күк каршында икрар итәм. Яшермимен һәм һич гафу үтенмимен. Күп ишеттем картым мин бик, коткаргансың мине син дип. Ләкин нигә? Яшьләр түгеп, давыл үзгән яфрак кебек караңгыда үстем сулып, сабый җанлы монах булып. Минем әткәй һәм әнкәй дип дәшәр кешем хәтта юк бит. Көткәнсең син бәлки монда, бизгәнемне монастырда, шундый изге бу сүзләрдән, шундый татлы исемнәрдән. Ләкин юкка, алар җиргә, минем белән туган бергә. Мин һәр вакыт күрә идем кардәшләрен, туган илен һәм дусларын башкаларның. Ләкин миндә югаларның һичбере дә, туганнарның кабре дә. Яшем сыртып күзләремнән, мин ант иттем чын күңелемнән. Кайчан булса да бер көнне, ялкынлаган күкрәгемне күкрәгенә куярмын дип, берәр якын туганның дип. Булмасы да миңа таныш, бетәр дидем шунда сагыш. Ләкин матур хыяллар үтәлмичә калды алар. Мин чит җирдә ялгыз торып, үләм, кол һәм ятим булып. Кабер мине һич куркытмый. Газап диларанда йоклый,
мәңгі салқын һәм тын җирдә. Килми ләкин минем бердә айырласым тормышымнан. Мин яшәле, бик яш аннан. Бармы синең татыганың юләр яшьлек хыялларын? Оныттыңмы, белмәдеңме сөюләрне, нәфрәтләрне? Йөрәк типкән вакытларны, күреп кояш һәм кырларны шатлыктагы манарадан. Һава бик саф анда һаман. Кайчагында стенада яшеренеп давыл җилдән, билгесез бер илдән килгән күгәрченнең утырганын. Оныттыңмы шуның барын? Туйгансыңдыр син дөньяда. Син көчсез һәм бик картаннан. Бизгәнсеңдер хыяллардан. Син ичмасаң яшәп калган. Онтыр нәрсә күптер синдә. Яшәр идем шулай мин дә. Телисеңме белергә син, ни күргәнне иректә мин? Күрдем анда мин киң кырлар, биек таулар, агачлыклар, тау башларын каплыялар биеп, буя бер туганнар торган төсле шаугыр килеп, бер-берсенә куллар биреп. Күрдем зур-зур кыяларны, айырып торган елгаларны. Илһам килеп күктән шунда, кыяларның уйларында мин аңладым. Күптән алар елга шамтылалар, очрашырга кычаклашып. Куллар калган ләкин катып. Үтә көннәр, үтә еллар, кушылмаслар, мәңге алар. Күрдем тагын тау сыртларын, хыял төсле матурларын, таң атканда башларыннан зәңгәр күккә чыга томан, алтарлардан чыккан сыман. Ак болытлар булып аннан куган җирне ташлап алар, көн чыгышка юл алалар. Килгән кебек кышлар күчеп, ак карванга сирешеп. Томан аша күрдем тагын, шал түбәле Кавказ тауын. Башынаның каплаганнар, алмаз кебек ап-ак карлар. Шунда минем йөрәгемә җиңел булды. Белмим нигә. Яшерен бер өн әйтте шунда. Яшәдең дип, син дә анда. Һәм хәтеремдә минем тагын ачыкланды узганнарым. Хәтерләдем атам йортын, ышыгында тарлавыкның, җәелгәнен тын авылның. Ишеткән куганнан булдым, шаулап көтү керүләрен, еракта эт өрүләрен. Хәтерләдем айлы кичтә, нидер сөйләп җитди төстә, безнең ишек каршысында утырган картлар шунда. Күрдем аннан ялтыравын, көмеш кыллы кинжалларның. Тонык кына бер төш сыман үтте барда күз алдымнан. Жалны кебек идем аннан, мин атамны күрдем. Шуннан хәтерләдем ул чаганың, мылтыгының ялтыравын, тимер кием тавышларын, көчле мәгрур карашларын. Күрдем тагын апаларым. Хәтерләдем мин аларның матур итеп арауларын, сөйләүләрен, җырлауларын тибрәткәндә назлап мине. Тарлавыкта ага иде, сай гына бер шаулы елга. Бара идем мин уйнарга аның алтын кымнарына. Карый идем мин тын гына. Суга тигереп канатларын, карлыгачлар очканнарын, кайчак яңгырауларыннан. Хәтерләдем ине аннан. Хәтерләдем тын кичләрне, тыңлаган әкиятләрне заманның шәп чакларында.
bulgan turmuş haklarında. Bilirsin Yasin, nişlegenini irikdemi. Min yaşadım. Gımırım minin bulmaganda şul 3 günüm, bulur idi kaygılırak, bik köp tapkır korangırak senin kartlık günlerinden. Diliydim min köngülümden king kırlarını bir körürge, diliydim min bilirge jir matur mi ikenlikni, kişi jirge kilgenlikni irikdemi yürürge deyip, türmedemi şirirge deyip. Bir tün şulay zor däşetli davul kupkan bir saatni butalışıp hem kurkınıp siz yatkanda sajda kılıp altarının karşısında kaçıp gittim. Min şunda hazır idim şul davulның kışağına taşlanırga hem şuңarga şatlanırga bulutlarga karap turdım yaşinlerge minir kıldım. Kişli davul bilen şunda yarsu yürek arasında tuğan canlı, lakin kıska buduslıkka siz almaşka ni bilirsiz eytşimında. Taş divarlar arasında. Uzak şattım. Niçin? Hayda? Hiç bilmedim. Yıldızlar da yaktırtmadı kıyın yolunu. Lakin mine rahat buldu. Kukregime sulavlarım saf havasın ormanlarının. Tik şulgına bek köp saat şapkaş arıp min nihayet ölenlerge varıp yattım. Andan tırıp tınlap baktım. Kuşu yok idi artta. Davul tındı. Bek Irak'ta kökem jirinin arasında nur sızıldı karangıda. Min ayırdım şul nurlarda tau sırtların Iraklarda. Tek yattım min şul tınlıkta. Ara-tira tarlavukta bala tüslü kışkırgalap, şakal koyda akırgalap. Şu bitti yılan şunda kayşak taşlar arasında. Kurıkmadım lakin birde. Yeriydim min özümde, yırtkış kibik kaşıp pısıp, yılan kibik dik şuşup. Min astan, bit girenden, yağmurdan soň gayretlengen bir taşkınның tavışı kildi. Tınık tavuş ıkşıydı, yüzlep yırtkış talaşuğa, aşılanıp şavlaşuğa. Min anladım şunda anın, nige süzsiz şavlağanın, taşlar bilen мәгънәсizge kilgenligin şulay süzge. Ayşak tuktavul şavlaudan yarsıydı nıgrağandan. Kinet, duman arasında sayradılar kuşlar şunda. Künşığış yak altınlandı, yuş yaprak kaltırandı, akırıngına iske şiller, çeşeklerde silkindiler. Künge karşı min de tırdım, tire yakını şunda kurdum. Hem kurıktım biknik şunda. Tiren yarının in kırında yataydım. Asta yarsıp ağaydı zor su taşıp. Düşer için aska yardan, baskışlar var kıyalardan, çıkandır tik iblis andan, kökten jirge kuğulganda, jir astına ubulganda. Şeşek attı göz aldımda, ilahi bir bakışa şunda.
Тұрайды дамып хаман көкнің яшы ағачлардан. Пысып яшыл яфракларга, үрмәләнеп агачларга үсәйді виноградлар. Алка кашы кебек алар тұрайды шук-шук булып, матурланып, ташып, тулып. Кайчак кышлар гөр килешеп, шайды җыелышып. Мин иелеп түбән тагы сихрле бу тавышларны тыңлап тордым биек ярда. Шапылдашып куакларда, сөйли кебек иде бар да, яшерен сирен җир һәм күкнең. Бар табышы табигатьнең кушылган күк иде бергә. Ишетмәдем ләкин бердә, күкне мактау сәгатендә арасында һәммәсенең мәгърур тавышын тик кешенең. Ул чак туган хис һәм уйлар инде эссез югалдылар. Сөйләр идем тик һәммәсен тагын бер кат яшәр өчен һич булмаса хыялымда. Күкнең йөзе ул чагында чиста иде шул рәвештә. Очып китсә бер фәрештә, күрер иде кеше күзе. Шундый иде күкнең йөзе. Мин бөтенләй шундый аңа. Тыш җиткәчтен эссе һава хыялларны кугангача, сусау тәмам булгангача. Төшеп киттем аннан аска, сикергәләп таштан ташка, тотынатына куакларга. Баскан җирдән кайчак ярга төшә иде зур-зур ташлар, сибеп тузан һәм туфраклар. Төшеп алар ташкыннарга, чума иде дулкыннарга. Кала идем асылынып мин. Куркытмады үлем ләкин. Азат яшьлек гайрәт бирде. Төшү белән бәреп кирде саф су исе борыныма. Мин йөгердем су буена. Тик ишетеп бик якында җыр һәм аяк тавышы шунда бер куакка ышыкланып, ирексездән калтыранып, курка-курка күзем салып, тыңлап тордым кымсызланып. Якынлаша барды һаман җыр тавышы. Белдем аннан грузин кызы җырлаганын. Шундый матур тавышаның, шундый ачык һәм саф тагын, уйларсың ул яралган дип, сөйгән исемен җырларга тик. Ул бер гади җыр булса да, нык урнашты минем аңда. Ишеткән күк буламаның һәр кичне мин җырлаганын. Кувшин куеп иң башына, кыз сукмактан акрын гына төшеп килә иде ярга. Кайчакларны вакташларга сөртенгәләп тоя иде һәм елмаеп куя иде. Ярлы иде өсте башы, артка төшкән ак чадрасы. Җиңел атлап килә үзе, күкрәге һәм ачык йөзе кояшларда йөргәнгә күп, янган алтын күләгә күк. Иреннәре уттай янган, бит уртасы алсуланган, күз карашы шундый тирән, шундый тулган сөю белән. Минем уйлар күргәч аны чуалдылар. Истә бары су акканда кувшиныңнан чыккан тавыш. Тик шул гына. Йөрәгемнән таралып кан уянганда уйларымнан киткән иде инде ул кыз ерак. Барса да ул акрынрак кувшин куеп җилкәсенә, атлый иде җиңел генә, кыр патшасы топельсыман, туры тотып сынын һаман. Ерак түгел шул тирәдә, салкынча бер күләгәдә, итәгендә бер кыяның ике саклы тора. Аның берсесенең түбәсеннән зәңгәр төтен күтәрелгән. Ишеттем мин шунда менә саклыларда әкрен генә бер ишекнең ачылганын.
Аннан тағын ябылғанын аңламассың. Мин біләмін. Минем сағыш хәсрәтләрем әгәр аңлый алсаң иде, мин кызганыр идем сине. Мин күргәннәр ул көннәрдә үзем белән үлсен әйдә. Төн йокламый идәгәнгә яттым мин бер күләгәгә. Йокым килеп бик нык шунда күзем йомдым. Һәм төшемдә грузин кызын күрдем тагын. Күкрәгемне сагышларым тагын кысты шунда тулып. Иркен сулыш алмак булып, мин бик озак азапландым. Һәм шул чакта мин уяндым. Тик йокымнан уянганда йөзә иде ай һавада. Артыннан күктә аның җәеп кымсыз кочакларын оча иде ялгыз болыт. Баскан иде караңгылык бөтен җирне. Еракларда охшап көмеш чәчәкләргә тора иде балкып бары кар каплаган тау башлары. Ишетелә иде тагы аста ташкын шаулаганы. Күренеп ала иде бер ут, бер янып һәм сүнеп шундук сакилларның берсесендә. Сүнә шулай каратында ерак йылдыз күк йөзендә. Теләсәм дә шул вакытта юнәлмәдем мин ул йортка. Телидем мин ул чакта кайтырга тик туган якка. Карамыйчы ашыгуга чыгып киттем ялгыз юлга, курка-курка гына шунда. Ләкин урман уртасында югалттым мин тауны күздән һәм адаштым барган истән. Кайчак юкка минем тулып, кулым белән юллар йөреп, чыкмак булдым чатырманнан. Барган сайын ләкин урман куй булып ята иде һәм куркыныч арта иде. Миллион кара күзләр улып карый иде караңгылык яфраклар арасыннан. Баш әйләнде минем. Шуннан карар өчен еракларга менеп бактым агачларга. Анда да мин күрдем бары иксез-чиксез агачларны. Аннан арып җиргә аудым. Шунда үксеп мин еладым, чәйнәп юш туфракларны. Шунда гына минем бары җиргә кайнар чыктай булып, яшем акты күздән тулып. Шан миңа. Һич бер ярдәм мин көтмәдем адәмнәрдән. Йырткыч кебек йөреп һаман бизгән идем мин алардан. Мин ант итәм картым сиңа. Әгәр шунда бик аз гына тавышым чыккан булса минем, мин телемне өзәр идем. Бала чакта исемдәдер. Мин белмәдем яшне һичбер. Ләкин монда тартым миша мин еладым. Кара урман һәм айгына торды күреп елавымны. Нурга күмелеп капланып мүк һәм кымнарга ята иде минем алда үтәлмәслек дивар сыман урман белән чыланылган бер аланлык. Кинәт шунда күз алдымда караңгыда 2-3 кын күренеп китте һәм бер йырткыч атылып үтте. Караңгыдан чыгып кырга 100 түбән ул ятты кымга. Ул даланың еш кунагы зур юлбарыс иде. Аны ачык күрдем. Җиргә ятып, канлы күзен ул уйнатып, тулган айга караңгылап, шатлыгыннан үкереп улап, кимрәйде сөяк шунда, кыйрыгын селкеп. Ай нурында ыстаның балкы иде, көмеш төсле. Шунда инде бер зур ботак кулга тотып, мин һөҗүмне тордым көтеп. Кинәт шунда минем йөрәк типте көрәш һәм кан теләп. Язмыш тотып кулдан, өстерәде бүтән юлдан.
Ышанам мин хәзер инде. Әгәр илдә булсам иде, сугышларда мин һич кайчан булмас идем куркаклардан. Юлбарыс каршысында дошман барын сизеп шунда уладынак елау сыман тавыш белән һәм соңыннан җирне тырнап ачу белән торып басты ярсу белән. Аннан тагын ятты җиргә хәзерләнеп сикерергә, нәкъ торган төсле карап, үлем белән миңа янап. Мин ташланып ләкинлек, алта белән суккан кебек, ботак белән ярдым бәреп, киң маңгаен. Ул әйләнеп, ыңгырашып төште, ком өстенә авып төште. Ләкин аның ярасыннан тулып ташып акса да кан, тукталмады сугыш һаман. Сикерде ул тагын миңа. Ә мин тыгып бугазына 2 тапкыр алдым булгап ботак өчен. Һәм ул улап ыргытылды җиеп кичне. Без шулганып елан төсле, шаклашып дус күп бергә аунап бирдек авып җиргә. Алды сугыш һаман шунда дәвам итте караңгыда. Мин кытышкыч идем ул чак. Юлбарыска үзем шап, улы идем, кыргыланып, усалланып, утта янып. Туып үскән кебек җирдә юлбарыслар белән бергә. Оныткан күк булдым шунда, әдәмнәрнең тавышында. Ул дәшәтле каратында башка тавыш туды миндә. Сиздем үзем бик яшьтән үк шул тавышка күнеккән күк. Ләкин дошман хәлсезләнеп, тынып бетеп, шәгәләнеп, басты гәүдәм соңгы кабат. Дәшәт белән аннан карап, акрын гына күзен йомды. Һәм мәңгегә шулай тынды. Үлемне ул ләкин анда каршы алды сугышканда дошман белән зур бәрелештә. Сугышчыга лаек төстә. Күрәсеңдер, күкрәгемдә тирән тырнак эзләрендә. Алар әле йомылмаган, ачык алалар һаман. Үлгәч җирнең туфраклары мәңге каплар яраларны. Мин онытып ләкин анда яраларның барлыгында көчем җыеп акрын гына алга киттем. Юкка гына тартыштым мин язмыш белән. Ул туктаусыз көлде миннән. Көн яктырды. Күктә янган йолдызлар да югалдылар, куш-кортлар да уяндылар. Томан аша мин еракта авыл күрдем. Нәкъ шул чакта тынык тавыш китереп аннан исеп китте җир кырлардан. Шунда җиргә мин утырдым, бу тавышны тыңлап тордым. Җир үтүгә ләкин чабып тавыш тынды. Мин уйланып тирә-якка күзем салдым. Һәм бу якны танып алдым. Кинәт бик нык куркып киттем. Аңлый алмый газап чиктем. Ничек монда ятканымны, ник төрмәмә кайтканымны, нигә шулай хыялланып, мәгънәсезгә арып талып, 3 көн буе гизгәнемне, газапларга түзгәнемне. Нигә барда? Үсеп җиткәч, рәхәттән бер авыз иткәч, азатлыкта бераз йөргәч, якты җирне күрер-күрмәс, үзем белән күмәргәме барлык матур өметләрне, туган илгә мәхәббәтне, ул хактагы бар хәсрәтне һәм хурлыгын бер чактагын сезнең мине коткарганның. Үзем һаман ышанмадым. Төш күрәмдер дип уйладым.
Ишеттім мен тек шул чақта жан сұққанны бек ерақта. Мен тауышын таныбаның аңлап алдым шунда барын. Ол уятқан еденді бек көп тапқыр шулай мені сабый шақта йықым бөліп. Ятқан шақта түшті көріп, қырғы иркін далаларны, жеңіл жетіз жорғаларны, яқынларны, туғанларны, һәм шулай ук минем шунда биек таулар арасында сугыштарда йөргәннәрем, дошманнарны җиңгәннәрем. Шунда аны көчем җуеп тыңлап тордым, яшем тыеп. Йөрәгемнән чыккан сыман булды ул. Кемдер шуннан суккан кебек булды һаман тимер белән күкрәгемә. Мин аңладым шунда менә. Мәңгелеккә югалтканым илемне һәм юлын аның. Буйсынам мин язмышыма, лайык язмыш шулдыр миңа. Шит ят җирдә шәп ат калса, йөртүчесе начар булса, ташлабаны ереннән игә кайтыр ул шит җирдән. Каршында мин нәрсә аның? Теләкләрем, сагышларым юкка тулган йөрәгемә. Ул баштагы бер шир генә, мәгънәсез бер хыял гына, көчсез һәм буш уйлар гына из калдырды миндә төрмә. Нәкъ шулай ук була менә күләгәдә үскән чәчәк. Ялгызлыкта азак яшәп, юш ташлар арасында җая алмый яфрагын да агарынып тәмам шунда җан рүшче нурны көтә. Бер-бер артлы көннәр үтә. Шунда аны бик кызганып, мәрхәмәтле бер кул алып, утырта үз бакчасына, гөл чәчәкләр арасына. Тормыш рухы һәр тарафтан сулый аңа. Ләкин алтан ату белән эссе нурлар ул чәчәкне яндыралар. Мине дә нәкъ шуның төсле кидерде шул каты эссе. Арган башым юкка гына үләннәрнең шына куеп бактым. Баш өстендә шәнечкеле таш төсендә тора иде төртеп бары кырган үлән сабаклары. Эссе бара җирдән биткә, ялт-йолт итеп биеклектә ишеп йөри вагышкыннар, күтәрелә таулардан пар. Катып калган төсле булып, бөтен дөнья тора тынып, өметсезлек йокысында. Ишетмәдем мин һич шунда бер шикерткә тавышы да, я бер кошның сайраганын, я бер чишмә шаулаганын уйнап яткан баласыман. Кырган үлән арасыннан узып бара тик бер йылан, гүя алтын сүзләр белән буйдан-буйга бизәкләнгән кылыч төсле сузылып ятып, саргылт сыртын ялтыратып, нәрсәдәндер бик сакланып, йомшак кымга изләр салып. Кым өстендә уйнаваннан икеләнгәч, балдак сыман ята 3 кат бөгәрләнеп, кинәт аннан зәһәрләнеп, пешкән кебек бөтәрләнеп, куакларга кача үзе. Аяз һәм тын күкнең йөзе. Парлар аша кара булып калкып тора 2 таулык. Артыннан бер таулыкның мин яшәгән монастырьның диварлары күренеп тора. Шаулабага аста кура һәм араквы. Атауларның чылгап алып ташларларын көмеш кайма төсле булып, куакларның тамырын юып. Ерак иде алар, ләкин тырышып бактым торырга мин. Әйләнгән күк булды шунда, бөтен нәрсә күз алдымда. Кычкырырга маташтым мин.
Çıkmadı hiç tavuş lakin. Üle başlap şunda kırda, tutundum min sataşırga. Yatam imiş min tübünde bir yılganın. Bütün jirde turaydı karangılık elden indi sirli bulup. Basıp minim susağanım bu şekilli salkınağım kükregime tulaydı. Min yıklaudan korkaydım. Şunday rahat idim ında. Baş üstünde yukarıda kaynıydı zor dulkınlar, sibeydi kıyaş nurlar, kristal dulkına şavutip ay nurday tatlıydı. Hem balıklar ol nurlarda oynaydı kaşaklarda. Hatırlayayım mı birsin haman. Ansı mine başkalardan yağımdırak irkelendi. Anın altın tenkeleri balkıydı arkasında. Bir nişakat başımda eğlendi ol benim şunda. Anın mınsu karşında balkıydı tiren isler. Yeşiliydi anın küsler. Min sıklanıp duyalmadım, tınlap kımış tavuşmanın matur süsler silegende, gajap giler kilegende. Ul şırladı. Kal akıllım, kal benim yanda. Yaşav irkin, salkın hem tın bizning sularda. Jiyarmın min singillerim, hem bizgir kilip, aşarbız senin kumlingni, jırlap hem biyip. Yum kuzingni, urnun yumuşak, yaktı yurganın, мәңгі матур түшлер көріп, өтер yıllarım. Siyem bağrım, yaşırmın, siyem canını, siyen kibik turmuşımını, hem tın ağınını. Min bir uzak tınlap tırdım. Tın tavışı ağımlarının kuşulgan көк buldu mine şul balıkның jırlauına. Min şul jilde ıntıldım, akırın күзем yımdım. Halim bitip tamam şundan, tuqtalganmın sataşudan. Şul halda min tabılganmın. Sen bilesin kalganların. Şan yaki şanmasın minim sözge kaygırmın min. Bir şey meni tik bir narsa. Menim salqın tınsiz gövde şiri biter, şit yerlerde. Menim çekкен gazaplarım içinde bu divarlarının kızganu hiç şiratalmaz. İsmim bir kim tilge almaz. Bəxil bul kart, bir kulunu. Kulum ut kök, duyasın mı? Kökregimde benim bu ut yanaydı yaşaktan uq. Azık bitti ayındı, üstürmezsin ol gidirdi. Kiri kaytır indi mine, gazaptansın her kişiге bir şak tınlık bir bişige. Lakin tınlık mina nige? Bulutlarının üstlerinde icmaq degen izgi jirde urun tabar belki canım. Lakin güzel minutların sabişakta oynaularının arasında zurtaularının birmez idim min almaşka, мәңгілікке hem icmaqqa. Келіп жеткеш өлім меңа, көп қалмаған енді мыңа. Шығарт мені бақшауызға, бір пішмаққа, тын орынға, екі акат сыйбірге матур олып өскен жерге, хуши страанда тулып, үлән өссе құйе болып. Балқып қияш нұрларында алтынлана яфрағанда. Шунда зәңгәр көкке қарап, исірермін сыңғы қабат. Көрініп тұра Кавказ аннан,
Аның ұчлы башларынан салқын рахат җилләр белән килер бәлки соңгы сәлам. Ишетермен үлгән көнне туган илдән килгән өнне. Туганым я дустым килеп, миңа карап башын иеп, сөрткән кебек булыр минем битемдәге үлем тирен. Җырлаган күп булыр шунда миңа туган ил турында. Йомармын мин күзләремне һәм каргамам һичбер кемне. Сез Михаил Лермонтовның «Мыцыри» әсәрен тыңладыгыз. Аны Әсһәр Шакир укыды. Тапшыруның тавыш операторы Асия Бикбау, режиссеры Әминә Шаһиәхмәтова, мөхәррире Рөстәм Акъегет.